Бүгін Волосновка ауыл биләмәһенә қараған Әлимғол ауылы халқы өсөн һөйөнөсле вақиға булып узды. Йорттарға зәңгәр ягулык индерелде. Рәсәй төбәктәренә, бигрәк тә авыл биләмәләренә газ үткәрү, Газпром, Межрегион газ тормышка ашырган мөһим социаль мәсьәләләрдән береһе һанала. Әлимғолда бөтәһе 32 йортта 50-гә якын кеше яшәй. Быел иһә газ үткәрергә 16 өй хуҗаһы теләк белдергән. Рәхмәт, менә шулай без 10 ел буе түгел, 40 ел буе көттек был газды. Менә ошо мотор урада айында килеп эшләнгән был газ узак елларга йитсен, газ бетмәһен, авылыбыз дурайһын, бөтәбез дә исән булайык, хау булайык, таза булайык. Безнең авыл биләмәһендә 6 авыл. Авыл арасында Әлимғол авылында газ үтмәгән игене. Менә бу газды 10 ел буена көттек, ашкынып, менә Аллаһка шөкер, менә бүген астык, газ килеп бетте. Шуңа һәр алдаштар кубана, зур рәхмәт безнең хөкүмәткә, Сәмиш улына. Шуңа Аллаһка шөкер, безнең авыл халкына кулланырга булган. Беренче көндә үк 4 йорт хуҗаһы зәңгәр ягулыкты куллана башланы. Хаклы ялда булусы Мәүлиха апай Ишкулова был көндә зур түземһезлек белән көтүп алган. Йорттарга газ үтү улы буын вәкилләре өчен бигрәк тә уңайлы дип белдерде хуҗабикә һәм яваплы эш аткарган газ тармагы хезмәткәрләренә рәхмәт сүзләрен җиткерде. Мин гомер буе ошо авылда, Әлимғол авылында тудым, шунда үстем. Малай менен яшәйм. Оның 3 балаһы. Гомер буе без утын ташып, утын кыркып, һуукта, көнне 2 ягып мейсте, гомер буе шулай яшәнек. Менә ярар һезгә рәхмәт. Газ килде. Безне куандырдыгыз. Өйләр йылы булсын, дөньялар тыныч булсын. Дөньялар тыныч булса, өйдә йылы булыр. Үҙебез дә яшәр, үҙебез дә һау булырбыз. Менә авыл исеменнән рәхмәт бөтәһенә лә. Йөгереп йөреп эшләнеләр. Рәхмәт алга бөтәһенә лә. Авырмаганнар. Ауылдарына табигый газ үткәрелүгә арналган тантаналы сарага Әлимғолдарды тәбрик итәргә кунактар сакырылды. Сыгыш яһаучы һәркем авыл халкына изге теләктәрен җиткерде. Шулай ук хәүефсезлек кагыйдәләрен дә онытмауларын сораны. Со свистульком, чтобы не забывали самое. Там будете кипятить, вот вам чайный сервиз, отсюда будете наливать чай пить. Вот и сладкий торт, ладно?